Фарида ханымның кылган хезмәте, сәнгать эше, рәсемнәре татар халкыбызның элеккеге борынгы буын белән хәзерге көнне бәйли торган бер ишек сыман. Sizin resimlerde bir kubisinin tatar ornamenты күзгә чагыла. Ни өчен татар орнаменты, ни өчен башка орнаментлар түгел? Ул үзе-үзеннән шулай килеп чыкты. Татар орнаменты ясыйм дип, андый ул инде туганнан бирле дөресен әйткәндә иштә күңелдә бар бит инде. Мин бик яратадырым, сәгатьләр буе карыйдырым. Беләзекләр, безнең алкалар, милли көмеш, бик матур бит инде алар. Шундагы менә миңа ошыдыры матур итеп алар нишкә итеп бизәлеше. Хәзер инде менә үземнең мөмкинлек булгач, мин шул милли шул матур беләзекләрне, алкаларны, шул борынгы менә Мөхәммәдия китабы бизәлеше бик нишкә матур эшләнгән. Коръән бизәлешләре бик матур. Менә шуны мин күчердем ефәккә. Чөнки менә ефәк бүгенге көндә ул яңа безнең Татарстан өчен, Россия өчен яңа бер юнәлеш дип әйтәм. Һәм кеше бик ярата ефәктә эшләнгән эшләрне. Ул яңалык та, матур да, кыйбат та, зәвыклы. Шуның белән кешегә бик якын. Һәм безнең милли орнаментлар, безнең үзебезнең миллилек булу. Мондый юнәлештә мин саныйм, дөрес дип бүгенге көндә рәссам ул булырга тиеш креатив. Аннарысын үзенең халкының дәрәҗәсендә үстерергә тиеш. Башка халыклар алдында менә бүтән дөньяда батик дип бик сокланалар. Менә безнең милли батик. Ул башка батиклардан кимрәк түгел дип күрсәтәсе килә мине.